Менә мин татар яшьләренең иң үткен усал кыз, спортсмен идем. Казанда яшидем, укуны бетергәч Казанда эшлидем. Иптәшем армиядан кайтты да, Казанда квартира алу мөмкинлеге юк. Монда КамАЗ ачылды. Менә без гомер буе рәхмәтле Фикрәт Әхмәтҗановичка. Ул Центральный комитетка барып, Брежневка барачац итеп, Татарстанда шу автомобильләр заводын төзергә менә шу мөмкинлекне ул ачты. Без ни өчен аңа рәхмәтле? Без 1-2 ел эчендә квартиралар алдык. Без рәхәтләнеп эшлидек. Без ут янып яшәдек, ялкын чыгарып, ул Чаллыга килергә яратадыр. Безнең Чаллының беренче горкомның беренче секретаре, аның укучысы, кул астында эшләгән, обком комсомолда эшләгән кеше Рәскәмич Биләев иде. Шуның өчен аларның дуслыкларын нык иде, ул килергә яратадыр. Ул яшьләрне хөрмәт итәдер. Минем әтием дә гомер буе җитәкче эштә эшләде. Областной партийный конференцияга барып кайткач бер тапкыр әйтә, Баһадир кебек ди, шундый кеше ди безнең ди Табиев Фикрәт Әхмәтҗанович ди. Ул чыгып сөйли башлаганда стеналар дерелде ди. Әтим бик нык хөрмәт итәдер. Аны гел кайтып сөйлидер. Аның нинди сүзләре, нинди үткенлеге, нинди булганлыгы әтим әйтәдер. Бер кызым булса да мишәргә кирәк. Ул мишәр кеше, уңган кеше. Алтын куллы, алтын башлы, алтын йөрәкле дип әти әле без мәктәптә укыганда. Ну менә Чаллыда яшәгәндә ул киләдер, стадионда, культура сараенда яшьләрне җыеп, менә хәзерге көндәге нишә менә хәзер яшьләр әзрәк бүтәнчә үзгәрде. Татар яшьләрдә бездә патриотик тәрбия шул хәтле куелган ул партия органнарында яшьләрне патриотик тәрбияләргә, үзебезнең туган милләтебезне, үзебезнең халыкны, үзебезнең йөрәгебезне туры булырга, менә хәзер без хәзер әхлак турында, татар тел турында күп нәрсәләр сөйлибез. Но Фикрәт Әхмәтҗанович ул Bütün Tatarstan халкын үзенең балалар шикелле күрәдер. Ул шул хәтле ачык кеше иде. Ул ялмышы комсомол җырларында җырлыйдыр. Менә комсомолның ничәдер еллыгына ул Чаллыга килде. Алар Биләев белән икесе яшьләрне җыеп бәйрәм үткәрделәр. Ул искиткеч кеше иде. Аның якты рухы, аның урыннары җәннәттә булсын. Ул ничә йөз мең кешене бәхетле иткән кеше. Нижнекамск нефтехим. Bütün нефтяной промышленностью күтәргән кеше. КамАЗ инде аның баласы. Завод органического синтеза. Алай гына да түгел. Казандагы химический заводларда яңа производстволар ачыма. Хәзер ул Мәскәүгә барып, акчалар выбивать итеп, bütün нәрсәне булдыра торган кеше иде. Без Фикрәт Әхмәтҗанович Табиев ул зур тау шикелле иде. И без шул тауның итәгендә җил яңгырдан сакланып яшәдек. Тагы бер мөһим әйбер әйтәсем килә. Фикрәт Әхмәтҗанович вакытында Чаллы төзүчеләре, КамАЗ эшчеләре, һәр берсе, һәр бер гаиләгә, бер гаилә членына, һәр бер кешегә җитәрлек ит, май, шикәр, bütün нәрсә колбасаларында ризык булсын өчен Мәскәү обеспечениесе ясады. Ул бик шап бетмедер, конечно. Казан халкына да, может, кемгәдер тагы ошамагандыр. Ул әйтәдер, атнага 8 көн эшли торган яшьләр үзләренең өлешләрен алсыннар. Поездга утырып Мәскәүгә колбаса эзләп йөрмәсеннәр дип. Менә ул Фикрәт Әхмәтҗанович күп мисәнлеген бетереп, Чаллы кешеләреннән подпислар җыеп, 3 чемодан Биләев белән Мәскәүгә барып, безгә талоннар ясады. Ул искиткеч земной кеше иде менә. Земной менә әтим әйтәдер, кызым гади кеше ул даһи кеше дип. Ул безнең даһибыз. Урны җмакта булсын, балалары бәхетле булсын, оныклары бәхетле булсын. Шатланып яшәсеннәр, аларга шундый зур бәхет, бабалары, әтиләр шундый кеше булганга. Я родилась в Татарстане, в Тетюшском районе. Мой отец очень тесно с Табеевым сотрудничал, был тоже партийным руководящим работником. Когда я выросла, я работала в КамГЭС «Энергострое». И в 1976 году на базе КамГЭС «Энергостроя» была организована организация Олимпиады 80, которая
строила в Москве олимпийские объекты. И направлялись очень квалифицированные, опытные работники для строительства олимпийских объектов. Вот. С его подачи был построен самый главный олимпийский центр, пресс-центр Олимпийских игр. Вот. Мы очень благодарны ему. Также, когда жили на КамАЗе, он все время, каждую неделю приезжал, ходил на свадьбы, общался с молодежью. Очень добрые остались о нем воспоминания.